Instagram meni hamon sınıy. Hamon sınıy. Bunda koysam слишком ne? Şunda joylığını aytıp düşürüyor. Şok batqış etip. Şegitip şoy düşüre. Durayımısın indi. Şoyun tabalmayayım yıkak. Уже sizden bilen sileşmeyenge уже kupten. Sizden bilen şeysi gele. Qabattan kirgizinde elle nerse шығып кетті şunda. Yuqqa çıktı. İlhan, timiyiz. Kakak. Bar garmonunu alıp kileli oğlum. Hay sen garmonu. Alıp kileli bar garmonda oynalı. Alıp gel. Bar ali. Alıp gel. Bıçak. Ütmeyi bakayım mı deyip yazasınız kilerini. Yok bıçak öte. Мұнысы өте тұрғаны. Өтмей тұрғаны да бар. Ой, тез біте қазір пышақларының өткенмеймін. Ие, келетіге гармонист. İlham oynayasın, biz jırlayıp. Звонить ettiler. Şuna edil. Tuktap tırdı mi? Sizde de şöyle buldu mu? Tak. Yasemin işlegenini iskretırığız indi. Çünkü soğuk arada benim burnum büyük kotu size başladı ali. Bütün nerseni size nerse şep şol ekan o. Tonki prямо şunday yuqqina islerini de şunun qadrini yaxshi size başladı. Aybet aybermikan o. Noshar aybermikan o. Fidail. Fidail. Вот, dostlar, at etinden pişiren min mantı. Mantı hem etini çıkardım ererek çorkadan. Tabi bir artık vakit olmasın deyip. Mantı pişiren. Ne şuna işlik yazsın el. Tuzdırıp. Meskevlerge selam. Meskevlerge selam Fidan. Kstati Meskow degenden 7 fevralda baramiz Meskowga Allah bersa. Allah bersa. Onda Seyyar abinin icad kişisi bular. Asaf bilen biz jırlıyız. Gitarıcı, şul jır bilen barabız. Anda kak salyanka kebip bulacak. Ekranını yere qaytsağız neşik eken özünüz bek yakın görünesiz. Bayrak basayım şu da. Ekranını yere qaytsağız. Так, все, ишлик уже готов.
Hazır basarız. Qamar. Covid bilen ağırtqandan soň şulay boldy diýdi. Bit ağırtqan kişiler bik nak сезебиз diler. Ну, может быть, да, başta iş bulmadı da anlarsın belki. Hele o bir neçe günlük kına şoylandı. Sadece bir iki günlük. Alay bulmadı o. Elimini alıp koyayım el baka. Her kamera basar bizde. İşte güzel. Ezir. İlham, oğlum sen koy ya. Koy ya gittin sen oğlum. İlhamcık. Yakka tava koyayım hele. Oğlum mında tabaki geli. Anda kışık zaldan mında kil. Balam. Pişiren min mantı. Dostlar. Koya vыступать ets anlamadım. Meskev. Asaf bilen Meskev'e varabız. Allah birse 7 fevralde. Anda koy sorunda dediler sağlan. Tatar medeniyet yurtu var mı sağında? Şunda dediler ahırsa. İlhamettin, neşisin sen? İlhamettin. Aksine. İlham. Maşinka şli de, nide, vannada. Şu maşinkanın tualetning vannaning eshigini ochib, mashinkaga knopkalarni bosqali yozayin. Endi u хотя blokirovkada turadi. Shuni qarshisina bosib, qarab turadi uzoq etib. Mashina yuvasha. Ilham kirmanda yaramay o'g'lim. Ilham. Siz yumurta salasızmı mantı kavuruna? Şimdi kop kaynar suağına basarık. Siz men aytam yumurta salasızmı niye? Komirga. Şu olya kuşu. Üskülüşü. Biz endi ne bo'lg'ach degan перепелка bo'lg'ach перепелканы kullanam bil. Yumurta solmay bitqay bir kishi qop qaynar kipitok qag'ina bosa. Yumurta solam. Aha, tag'in narsalar solasiz? Şunisi qiziq perepelkani ne bulaytib bergachdan gina botilmay. Ani ne bulay tishirga, kesirga kerak. Ani tigi ilpasi ishindagi shunday qalin yumurtani. Bit qalin. Maxsus vatatirgan qo'shisi bularning. No, taki qo'yib jeta olmaydi u qo'shisi. Hay iranib bitdik endi bulaygina da ishlarga. Kesmasang şerdaklarını biter, içindeki ilpesi ilinip kalır. Belki bulgaç şimdi men ko'proq salam endi kichkina bitmaydi. Taki nitmi. Звонок kirdi опять. Şolduradalar. Sizin bunaqa qadar kelishga yil bermaylar. Nerse sola buldu, tağın çileğe güzel mi?
ите. Гар ите да. Гар ите. Нашла ите. Пеш. Яме? Пеш ите то. Пеш ите. Гар ите. Ие. Пеш ите. Пеш ите. Кая барасың? Ну-ка, давай-ка набирали мялу. Так, мой туз. Кайнар су салам. И йомырка салмыйсыз демәгейме? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum. Qarab тұрайлы бик. Ақтанышлар ша инді ой Ерхаметтин. Сен тәк. Кіріп кетме мұнда қамыр ішінде тағын. Мынамда келелі. Мен сена тоже берем қамыр. Мынамда отыр. Хәл сена да берем. Сен де ойнарсың. Мынамда қарайлы. Мынамда опалар. Мынамда опаларында. Опалар бар. Ғалалында кімнер бар? Опалар. Опалар. Көресің сен? Сәлем деген опаларға. Сәлем. Оğlum. Сәлем. Опалар енді. Bir yumurta, bir stakan kaynar su, tuz, bir stalovoy may. Haydi şu bitirdiğinde. Почти. Time пока yaramay. Hazır men sana basam da sen ala bilem. Koşmayın. Hamlamında тоже bulay itirsin. Kayıtıp yasasın mı kamır? Kamır yasasın. Şulay inon. Kırak koyayım hele. Hoppa. Selam İlham diyenler oğlum sana opalar. Selam diyenler. Timitor. Бар гармонunu alıp kiri oynayalım paka. Бар. Koyasın garmonu. Koya koyuyorsun ana. Koya buldu. Yok kaşıktı. Koya buldu garmonu. Koya buldu oğlum. Koya. Koya mikanı. Koya buldu mikanı. Ay. Yabıgan indi. Benim bit veslar ağır düşü. Объем былай әйбәт уходит, Аллаға шүкір. Әлі бүгін де группада yazıştık. Biller ясала башлады инде дип язалар кызлар. Бүгін инде безнең ничәнче көн получается, 11 числодан кірдік. 11дән булгач, бүгін 12 көн что ли? Получается, име? Мен бит инде 97дән 96-97 килодан бері түшкеш. Вроде көп түшкенде кебек. Әмма ләкин ұзақ. Кит әлі бір істелгенін маяғын көтерме. Ұзақ түшілі бар. Ну и онлар бейрем вақтында деп 3 кило жиып татты менде қобаттан. Онлар шолай команда тыйылып тұрмасаң, өзің контролер түтмәсәң, тем более бір түшіп біткенше bir көпләп төшеріп, уже өз весіңні төшергештен жеңілерек. Ну, қазір Аллаға шүкір, енді уже бір тегез неге кірдік, кәлиеге. Рахат, жеңіл. Объем кетеміне шынсы рахат. Нәрсәмі, мантыйны еуғын дерек. Қой манты яшасаң мұнда? Жоқ, конечно. Біз 5 тапқыр кетайынсы, өзі біздің ризық бар, не біздің бүгін? Овощной, булгур ашытырған күн. Тиме. Мантыйлар, мәмейлер, пироглар. Все уже, достар, пока yok. Язға хәтлік. Однозначно. А без этого никак. Иначе результат bulmayacak. Так, Ilhamettin.
Ну-ка, улым. Теге Икеяға барып, яқшы нені аласы бар. Тоқтаны. Тоқта түгіл нәрсәлі ол. Теге пленканы. Шул Икеяға барып жетіп келмей. Шунда барып, шуны алсам. Мұна бұл иден біздің çok бұл болғаш. Нейді? Қанер бітінде ойнай тоқта. Өзіңіз білесіз. Жайсыз. Әтігі пленканы шол, жидың да кейді. Қазір бітінде яңа түрлі. Әзгіне де қызығып ашамайсыз ма? Ну, білесіз ма, ол қызығу әйбірі уже юққа шыға. Ол күн сайын тігі бары бір башың білән уже тиме, қайнар пішесің. Уже башың білән уже кіріп кеткеш, анарысың біз бітінде 47 кіші. И бір-бірі бізге и доказываем, и мотивируем, и подсказываем. Өзі бізге бір-бірі бізге үндеп, ярдәм етіп. Уже, естественно, ондай вақытта бітінде. Ол бір өзің болсаң, бір өзің. Ол вақытта енді теге түзмейше барып қызығып та қоярың, ашап та қоярың. Мұнда жоқ. Мұнда настолько тегені. Көплері біз уже ноябрьдан берлі отыра. Вот, қой бірлері бетейбет уже группаға кіргештінде қайраңына түшірділер. Яңа қызлар бек көп. Тиме, Илхамыттың. Ирен bir şeynikli қабызырға. Şeynikli қабызада қояп, қабызада. İlyas, İlham. Yaramı deyim, pişesin oğlum, yaramı. Kakak, oğlum. Yaramı. Dikuyte. Ay. Ay, bilirsin. Ay diyen anlamısın что ли? Bu bitti mi? Yaramı. Siz молодец, Илья, koyalada bilgilersin. Так, давай, кел сен де отыр, мен сен ада тоқта берем. Давай, кел. Отыр мында, давай, ойна сен де, қамыр білен. Келесің ма? Илхам, мен сен ада тоқта. Келелейді олым. Келелім отырым. Ойнамда отырайды. Вот. Қазір Илхамда ясыймы. Мен сен он Ильяс бұл сайын толап алған бұлар ең тоқтамын. Ол ярата қамыр білен мәшәләнірге. Башта жейе, анары кисе. Давай, нашла. Вот. Давай, қой, салфетканы қой. Молодец. Видишь, әне неше ете, сен де шулай еттіргені. Вот. Yok енді, оларда пішірелер еш. Оларда пішірелер. Әр кімнің вақытына қарап барыбір. Так, нешеп қораңғыланды бұл? Нешептір қораңғыланды түгіл ме? Не? Әлі нешеп қораңғыланды кеткен көп болды. Экран. Қазір оқылауына алып келейм әлі. Оқылауына алып келейм. Нешлем екен менем олым? Нешем екен менем олым? Мәшкиле екен менем олым? Ей, сандуғаш. Бәләке сандуғаш. Ну-ка, сандуғаш деген алмайдылар енді, жаттырдыл. Яратам мен шой сандуғаш дейерге. Ну-ка, тұр, тіккіне камера. Тик тұр, сілкінме. Оғай бәт күнімізі ярар. Мұны қоябыз. Все, давай, қазір неше әтәсің. Давай, мына бұлай еттірме. Мен екі кебі қара, нашай. Хоппан. Хат.
Siz Däkim komandasında. Min Zemire aslında Zemire. Başta Zemire benim hastaydı. Min Zemire aslında. Tak. Tar kızı şu Liliye Gülazı tediri korurga barsında. Şulay. Allah'ın o şatırga kirek. Terbiyelerge kirek. İretirge kirek. Tukta. Davay sana da alıp kilen boya verine. Hazır tamam barbitu. Sana da barbitu. Mine bitu. Mine. Davay. Kızıgıp koydu benim oklauğa. Mine. Memi, hazır eti koytuğuna, dinapa koytuğuna. Memi pişireriz de oğlum. Benim oğlum böyle. Kolunu tökü kıstırıp koyma, ıklav astına. Bunlar bulur. Mine para işlegen muğan giderim. Minde pupıda. No, az. Барбарин сразу. И ярамый вес арта, потому что у организм переключается, шуның хәтлек башлы бит ул безнең организм. Ул ятлап ала, как программа бит итеп. Әз генә ужаны дип берсәң, или анда әз генә ришка белән нәрсә кылсаң, тимә минекенә үзенекенә. Разы да. Күрә Куйдайды, уйлайды. Ниндидер срок өзіңе қоясың, һәм уже шу срокны алып барасың инде. Анда 1 айма, 2 айма. Аннар инде өзің карыйсың. Барыбер теге сразу бөтен әйберне подряд ашый башласаң, ябыкканнан да күбрәк җыеп аласың инде. Это уж однозначно, потому что әйтәмеш, организм бик шундый оста. Күрә барыбер сакланырга, пешергән весны җыймас өчен тырышырга кирәк. Так. Ну, синеке әле кисерлек булмады, давай син җәй. Син җәй әзрәк. Туды-суды китер. Нәрсә? Синекен дә кисәргә кирәк менә. Синекен дә кисәргә. Синеке бит әле җәелмә. Син менә булай иттер әле иде. Давай син камырыңны яса шулай иттереп. Давай кулым. Молодец бит ул әйме. Ярдәм итә бит ул миңа. Молодец бит ул. Так, син минем только ит белән бәрәңгене үзеңнең камырыңа алып сала күрмә. Тине? Не, ярамай. Ярамай. Мәмәйка ва, мәмәйка. Так, сезнең рост и вес күпме? Әйдәгез ул тема килә. Потому что калганнарга бер кызык. Ул ябыгу темасы, потому что каждый эфирда одно и то же. Сіз мен әкірін ябыққанымны көрәсіз, сизәсіз, контролируйте. Это вот ничек кенә нетсәң дә, ул барып сизелә, күренә. Поэтому мин үзем теләгән вес кайтып җитмәдем, поэтому может быть 25 майларга может быть җитермен. Бүтәнсендә күртерсез. Метр 63. Вот. Ростны беләсегез килсә. Так, киттек беренче партия. Шатыр-патыр ясыйбыз да. Сәгать ничә? Сәгать 2. Күрәсең син ул ничә итеп ясыйм. Шат Мөхәммәтҗан. Ниме? Синең күзеңдә йокың бар инде. Йокысы бар берәүнең. Бар ятып тор диванга. Аннан йоклап китерсең. Юк. Син инде шундый
Рәхәт эштән айырылып ятасың инде ул. Рәхәтләндереп камыр белән. Биргән вакытта. Әнием дип эндәшмиде. Бик эндәшми шул. Мандый. Югыйсә әнне дип әйтергә өйрәтәбез инде. Апалары әйтә дә шулай урысча. Аларны да сүгәм инде әйтмәгез дип. Әйдә татарча сөйләшик инде дип. Онтылып китәләр дә. Тагын әйтеп бәрәләр. Монсы инде копирует бөтенесен. Алар әйткән кабатлап кына тора. Хәҗиклап китә бу урындагында утырган көенә. Әйләндерә. Шундый күзләрендә кылар үзе. Бу бит манты түгел, эшпишмак. Нәрсәкәй напару манты. Манты ит белән суганнан ясыйлар. Без дә ясыйбыз инде. Эшпишмак манты дип аталган. Итеңне үземә ашамый мәсәлән. Ул бит инде теге үзбек ризыгы. Аларда Үзбәкстаннар шул як хаклар дип бит инде. Вот ул суган белән настоящий дип әйтә инде. Хәмис сумак имәле немне. Мактыларны. Сатай бирәлек. Бәрәгенә башын. Ашый башлама. Эшләсен. Яраман. Безгә чакта шит бәрәңге ашыйдыгызмы сездә? Шунда ярата идем инде мин шул бәрәңгене. Вообще. Әни бәлешкә ясап куюга. Оп. Аның кулыннан алып. Оп. Үзенчә бер төрле минем малтыларым. Үзем кебек түгәрәк тулып тора. Так. Тәмле, что ли? Юкмы ни? Ничә башыйсың тогда? Ашама тәмле булмагач. Бәрәңгесен, итен бәрәгенә ишен китсә әле, апай. Күңелле булыр. Так. Шалт-шалт готово. Никогда новый күшәтә. Белмим, шул менән начар күрсәтсә, сез миңа әйтегез, тимә минем кастрюлемә. Красивыйны саклап куеп куйдым. Менә моны карале. Давай менә буларны менә булай итәбез дә, давай. Менә моны киридән җәяле. Хоп. Онна балабыз да менә. Шалтыр-пылтыр. Хоп, менә давай. Җәйдә. Молодец бит. Оп. Начар күрсәтергә дә может. Монда потому что безнең бит бу гараж иде. Монда безнең кухня түгел иде. Элек. Монда безнең соңыннан гына килгән. Интернет. Шуңа күрә. Так, хәерлегә булсын, бу ши хамыр ташы инде. Ши хамыр ишне күптәрә диләр түгелме о? Без бәләкәй чагында барсын да ашап үстек, конечно. Хәзерге бала чага ниндидер бит, белмим, ши хамыр ашаганны. Так, улым, давай икенчесен хәзер. Киттек инде хамырны. Хәзер. Минде карап салам. Сен ул капсаласыз.
Что-то меня пропустила. Мен бәрәне саңгыл иттен кебек. Ага, ну алай иттереп да шулай ясар минем дә. Бик нежный була. Мин, кстати, кабак белән бәрәңгене шулай салып ясаган бар. Турап салгачта Тегеләйдә тәмне белән. Кемгә ничек? Аны яратабыз инде тоже бәлешкә дә, нигә дә күп итеп турарга. Суганны. Иткә дә. Кайбер ит чыгарганда сарымсак та бик салмый. Сарымсак, суган да салмый. Без 30 кило. Әгәр эшегез булса, эшләрегезне эшләгез. Мин сезне эшегездән тоткарлап тормыйм тагын. Бу эфир сакланыш, аннары кирип карарсыз әле вакытыгыз булгач. Бу малайның нишләгәнен күрсәгез, башы күңелле. Так, все, синең же тамагың туйды, ши ит, ши бәрәңге, ши камыр ашап. Давай ятып йоклап ал, син булмаса улым. Маймыл өзі шындай. Маймыл солай тәсін дұқы. Онда да көрсәтіп ал әлі. Нене маймыл ол? Мүнезінде маймыл олайма? Мүнезі маймыл? Маймыл етәсін да олым? Сауым. Bir ipteş, bir druk bit olmaydı miyim? İyi, kıylançık o bizi. Yukusu kile hanımına ha, yukusu kile. İş yok pensiyede. Pensiyede bulsanız eydi diye. İşiniz bulmasa. O iş bulan kişiye, конечно, valla, internet, Instagram bulayda neyini ala bitu, vakitini ala. Benim üzümün de betteş tuttu. Telefon çok gitti. Bir aydır ne koyayım indi deyip, yarar indi deyip, krem de iyi olalım şuvay. Şu kriptesin izlep el birsine direktga yazıp anlarını okuy başlaysın. Так, oğlum, nasıl bulağınız kitabın? Давай. Hop. Çiğdeniyorum. Şimdi şöyle eski. Hop. Hop. Yo, bu bıçak yaramı bıçak. Şeyini bu dersin. Nerede dostlar? Yani hatırlı. Demek ki ilk sırğa şagan iyi. Kütüp yürgen idik. İyi şol. Şunu itemiş minde. Şunun hadlik tiz. Neydi? Lotareyinin koysasını itesiz. Lotarey bitti mi deyip. Lotareyler çıkıp tıra. Oynata tırabız bitinde. Bulaklarını ota tırar. Heli tağın oynatırmın Allah birsa. Heli hazır mine gif bulaşak. Üzünün neydi? Тоже katnaşığız gifte. Anda bular oynatacak biz Allah birse. Şulay. Selam Zübeyir'ge kim ayrat? Ayrat selam. Kaysa ayrat? Kaysa ayrat? Rahmet kılıbı sütreyin de diyensiz. Oha! Nişisin son siyen? Uf, ellerinize oturadın indi, batı bıttın biz. Benim kolum zannetti kendinden faydalanasın sen, değil mi?
Бәхет өчен әллә күп кирәк, очучыга аяз күп кирәк. Игенче бәхеттән исерә, яңа пешкән икмәк исенә. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күп кирәк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күп кирәк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күп кирәк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күп кирәк. Барыр юлы әгәр туры булса, шулда бәхет арган юлча. Олы бәхет тырышкан тәртипле, аңлы бала укытучыга. Әти-әни күрә бәхетне, үз бәхетне. Әти-әни күрә бәхетне, үз баласы булса бәхетле. Шулай дуслар, һәркем өчен баласы бәхетле булса гына, әти-әни бәхетле була. Хит шунда әллә нинди байлыгың булсын, әллә нинди алтын харымларда яшә. Әгәр дә синең балаң белән берәр нинди китек җир булса, бер нәрсә дә күрми, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сабыйларыбызның, балаларыбызның, туган оныкларыбызның, туачак оныкларыбызның һәр барчасының шәфкатьле, рәхимле, бәхетле, тәүфыйклы, иманлы булуларын теләргә кирәк. Только вот шул. Пешергәнә миңа да килә дигән стәк. Монысы готовый. Тагын хәзер киттем, әз генә югалтмагыз мине. Тагын икенче листка куям. Так. Так. Менә монысы уже пешеп утыра. Бик тәмле булып күрәсез? Күрәмсез? Хәзер икенчесен куямын. Майлыйм да. Вот. Мантарым минем зур. Инсилем бар иде бугай бит, мантарны алдым да мин. Кастрюля зур иде. И шуңа сияле иттем да. Кастрюльне тишеп чыгарды. И шуннан мантыварканың кастрюлен теге су куя торган. Пришлось булга. Инәк шундый ук барып тагын алдым да инде. Хәзер саклап кына кастрюлен. Ярты җитәрлек үземнең теге поселокка җитәрлек, потому что булай да ул эшәр листлы иде теге зур киң. Хәзер 6 лист, 6 җитәү түгел микән? 6 әйләнде дә, 6. Или җидәү мисың берсе эшле, аннары 4 алырга туры килде. Ну, короче, бик зур инде, кат-кат. Мин йөргәчтен туда-сюда килмим икән ул. Шәйсездер ул сезгә дә. Так что манты яшарга килегез. И шуның хәтле куандым әле бу Инстаграмның ачылганына, белсәгез, дуслар, нык интектем Инстаграмсыз. Нык. Ача алмыйм гына, малай, блокировать итеп куйды Инстаграм. Прямо эфирга чыга алмыйм гына бит. Менә утырып җылыйсыларым килде, утырып. Ул бит әле мондай сөйләшүдән дә бире бизнес өчен дә бик кирәк, потому что
Яңа ниләр, акциялар вакыты булды. То бер продуктка акция, то бер продуктка акция. Шул акцияларында күрсәтәсем килә. Шул продукт буенча сөйләшеп утырасым килә. Юк инде малай. Чистый. Нәрсә булды инде уйдым. Фейсбукка да язып карадым, Инстаграмга да язып карадым, бесполезно. Кайсынадыр аркылы төштем инде, видимо. Нәрсә зыяным тигәндер, югыйсә начарай куйганым юк инде. Кирәк әйбер куям. Берсенә кирәк булмаса, берсенә кирәк. Нәрсә шунда не то булды. Чыга алмыйча якалам. Көн сай. Бүген жюри карыйм әле әйтәм. Шуннан килеп чыктым инде, сөйгән дисәгез. Білмейм, шул блокировать еткенін білмей аңламадым. Вы нарушили закон Инстаграма деп шыға, и все. Вас временно заблокировали, не можете выйти в прямой эфир. Это какие-то ассалям алейкум. Я не тут кергенде, не помню Инстаграм забиткени, потому что меня 5 минут подписчики. Мен алардан әкрен отписаться итбеттім. Мен страничка керем, анда 0 булырга тиеш. Минем подпискалар булырга тиеш, түгел минем яктан. А мындаты ничего, мен бер нәрсә эшләмәдем. Ни с того, ни с сего. Аңлатмыйлар да, бер дә ни дә түгел. Шундай обидно булды. Ну ладно инде. Хәзер мине восстановили, самое главное. И главное, бөтен әйберне куеп була лентага. Яңалыкларын да куеп була. Айгөл, сәлем. Мантый пешерәм. Мантый. Мантый ашарга килегез. Кән килә шуарга мантый ашарга. Сине пешерәм, потому что эфирдан сөйләшә алганыма, сезнең белән аралаша алганыма куанып бетә алмыйм, валлахи. Шундай бер ияләшкәч шул ритмга яшәү рәвешенә. Улам чакма. Улам менә бәреләр. Күрәсең, син менә хәминә булай иттереп җиңдә. Ул бәрелеп китергән можно. Кулыңна алып. Калу шулай барган юлдан шундый авыр икән. Шуңа сезнең белән аралашудан бәйтәгәле аермасын. Утырыйк сөйләшеп, эштик сатып. Кем әйтүләргә сүз бетмәгән. Тел сөяксез сөйләп, кыбыка киләсең, син бар гармоныңны алып киләле. Җырлый әле идәле. Әйдә үзең язган җырны җырла әле, син бит Гайния дигән җыр яздың инде. Гайния дип җырлый ул безнең. Көзге каршына барып баса да гармон тартып. Җырла әле Гайнияны. Нәрсә? Амне. Нәрсә амне? Нәрсә амне? Вот тебе. Не, все сөйләш. Шукынчык. Булды. Онны күп салмыйбыз. Яса. Йоу. Аннысы киләр синдә. Улыкай. Так, нәрсәме? Тафу. Ниндидер не куйдың? Ансы ярамый. Ой, Алла. Син малай яктыгы. Так, все. Хәзер китте. Шуны ясыйбыз. Шинче партияны. Илһам улым, бар әле гармоныңны алып кил әле. Бар әле җырлыйк әле тагын. Әйдә. Әйдә әле җырлыйк әле. Әйдә әле. Ат ите. Шундай прямо исләре тәмле булып килеп тора. Үзем балык нык яраткач, мин нык балык кырты бит. Нык яратам мин балык. Шуңа яңа җиңел, ит ашамасам да,
Балықтан айырсалар, конечно, это да. Мен балық вообще үліп яратам. Қойып барсам, мен вообще нық яратқан әйбірі менем тушеный кебісте. Особенно столовыйларда пішкен. Бірақ қоя гастрольге неге барғанда біз Айгүл білен. Айгүл ярата печенка, мен яратам кәбісте. И біздің енді кафе мазарға кірсек, оши тұрған ризық еке біздің де заказ бере тұрған. Ол печенка бауыр қыздырылған олайын дия туш нейтігі напару. Мен кәбісте тушеный. Теге ең ұшсызлы, ең простой әйбіріні ажибіз біз. Несі? Ошақ кілілілі. Білді қортаймысыз деген. Сың қортайырға вақыт жоқ мұнда. Қортайырға бет ерік бермейлер. Қортайып ұлтырырға язмасын енді. Теге раньше времени деп әйтем енді. Өз вақыты жеткеш қортайылыр әлі бет. Обычно жетмішлерден соңына, ой, қортайды менде деп әйтерге яр еділер. Оңыншы ярамайды екен бетер ол әйтерге. Сен әлі қортлық бермедім деп кесеті екен. Аллах тағала. Так, нәрселер яздығыстаған. Міне де кете, міне де оқи алмай қалам. Так. Менде қобақ манты пішірем. Қобақ манты кеше бик матур визаж етсінде. Рәхмет. Ай, да, Рената молодец. Шылт. Ярымда шешіні де, битіні де ясады да қойды. Бик ұста ясады, молодец. Вот, керек кішілер болса, пожалуйста. Горького 3. Горького 3. Кончинчуны театры қырайында. Алланың салуны рахатландырып. Бик матур. И қош ясылар, и көз ясылар. Теге кірфік нөзін айталар. Маникюр, педикюр. Бүтін әйбірді бар. Бүтін услуги. Бүтін үсі бір жерде. Әлі мені наращивание ресниц тоже алларда эшләрмен деп тұрам, потому что менің өзімнің мастерның вақыты жоқ. Все никак языл алмайым. Кіші яңа елға кірфік өстірді, мен кірфіксіз дерсің. Кірфіксіз бұлай етем. Просто теге. Обычно бетінде обязательно тырнақ, обязательно аяқ нелерін қарис етені бүтін кірфіклеріні зұн айтып бетінде яңа елға кірілер. Әмін кесе кірфіклерін алдырып бүтіп кірдім. Ну-ка, тиме. Ярамай. Уже бля меня дразнить. Так, все. Anne. Oh, boy digin hello boy. Opa. Oh, boy digin. Oh, boy. Все.
Күрәсез бу майны шимендә. Телефон алында. Тагын нәрсәләр яздыгыз? Бәләкәй малайгын садикка бирмәдез. Юк шулай. Малайгын дигәне. Инде югыйсә ят. Так. Ашак кили. Кудан булар. Рәхмәт, рәхмәт. Истаясыз кулыгыз үткәсмәсен. Рәхмәт. Үзем ашамыйм. Юк, минем ашый торган ризыклар башка. Хәерле көннәр, камырган нәрсә салдыгыз. Тоже ясарга уйлап торайым. Мин салам йомырка һәм кайнар су. И май, сыйык май генә салам. Менә монда мин кызлардан тоже сорадым. Кемнәр нәрсә сала дип. Әлфиюшка сәлам. Сәлам. Алар әйттеләр, ни? Шулай ук бер кеше кайнар суга бас. Бер кеше су, туз. И май шулай. Май. Илһамның яраткан әйбере майлы пи. Батонга май ягып ашата ярата. Майлы пи. Так, ладно, мы сначала жейм әле. Илһам, тимибез улым, тимибез. Ха, бухите. Име. Ярамый. Яй-яй. Наха килеп чыга. Бер нәрсә була, обязательно. Так. Не забывай стереть ярамый. Шу язалар менә сандугач терге ярамый. Басына кыш белән әйтергә ярамый дип. Белмим шу. Сәй шулайдыр инде. Шу әйткәнгә генә әйтәм. Мин үзем чатаям. Мин сандугач шулай әйтелә. Әзрәк күңелгә нитәй инде ярамый дигәчтен. Ильвинам бар бит инде. Кызлар посудомойку хотите? Нагиф Лилиягә языгыз. Посудомойка? Надо же. Не Әлфия безнең оештыра гифны. Так что Әлфиягә языгыз. Вот Әлфия. Әлфиюшка. Инстар дигән аның аккаунты. Языгыз аңа. Бөтен гиф буенча оештыра. Бердә тик тормыш уңган туймазыда яши. Артистлар белән бит бөтенесе белән оралаша. Кичкенә баласына 1 яшь, эшләмәгән эше юк. 2 бала бит име синең Әлфия? Блогерша. Söz Instagram турында. Даже Әлфия белән сөйләшеп торып, ушын ача алмадык Әлфия. Мин сиңа бик гел яздым. Мин Instagramны заблокировали, Әлфия, ярдәм ит, нишлим дип. Мин аңа инде бер нәрсә булса, потому что Instagramда бүтән әйберне белә. Так, кызым бар, җитәр инде, наверное. 4 баланы батырып, кишитәргә кирәк бит әле аларны. Тормыш юлына бастырып. Әзгенә упустила мин Данил белән Ильвина арасында табасым калганда. Ну, ярар инде, әйтәлә югыйсә. Берне түгел әллә ничәне биргә диде. Вакытта концертлар куя идек бит, эшлидек. Ярар, Ходаем Тәгалә мин сиңа бирдем, инде башка бирмәм дип туктап калмады. Калганнарын бирде. Аллаһка шөкер. Инде исән сохтырга язсын. Ул вакытта нишәптер алай теге шуңгатлык күп балалар булыр дип Данилны топкачта табып булай ди югыйсә. Ну вот һәрбер хатын кызга бит әйтәләр ич материнское чувство, вот это вот әни булган шундый ни бар. Кайбер кешедә ул сразу була, кайбер кешедә соңрак килә, кайбер кеше просто так баланы кирәк дип. Кайбер кеше прям үлеп бетеп яратып, ничектер ниндидер
бір қисыл аңлатып тұрмай тұрған. Ол мінеке қойшандыр. Әнне меңа ол күлді сұңырақ. Вот. Тәкліге алса ол қис дейм әлі. 5-7 алтында тапқан болар ек. Не, шылай болырға тиіш болған. Илсордың 5 бала бітінде, менің 4 бала жеткен енді. Илсор бітінде біздің бұлайда многодетный героин отец. Қобсылар айтмышлей. Нәрсе олам? Вот. Так. Интернет слабый. Наверное, слабый. Да, мандай таймиш был ведь шумный урон. Такое место. Изляники нашло. Нәрсе пішәсіз. Нәрселі. Манты пішірі манты. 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 Прям напишите сюда. Да, вот Альфия Гаязов спас мойка в подарок. Манты. Манты.